Алдай хадисудап, Янбар ба алейхи ва салям айтты, "Иза годиба ахадукум фэл яскуд». «Агер біляргызнын ашуу шықса, ындашмасын». Дима ксин ашулы икен, ашуу мшынты икен, ындашма. «Индашма». Айтма бір сүз деган, танышлангаш айттырсын. «Ку бі нашар ашаки сүзлер айттиле, ку бі дүріс бұма амалер ішләнлі ашу шы Соңыннан кеше тынычлангач уйлана, үкенә, ләкин инде нәрсә әйткән сүзне кире алып булмый. Шуңа күрә инде кеше, әгәр ашу чыкканда, дәшми калса, эндәшмәсә, беренчедән у пигамбарыбызның хадисенә буйсынган була, әмеренә буйсынган була. Икенчедән, күпме дөрес булмаган, соңыннан үкенешкә китерә торган, бәлегә китерә торган сүзләрдән, әмәлләрдән сыанашак.